Җирдәге фәрештәләргә иң шәп бүләк. Тиздән, бик тиздән. 8 март. Җирдәге фәрештәләр хатын-кызларыбыз көне. Нәрсә бүләк итәләр соң фәрештәләргә? Саулармысыз? Бу Эйчи каналы. Минем исемем Ленар. Мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Хатын-кызлар бит алар җәмгыятебезнең йөзек кашы. Димәк, бүләге дә шундый ук шәп булырга тиеш. Татар кызларына татарча бүләк булса, тагы да шәбрәк. Әйтче, менә нәрсә бүләк итәргә тәкъдим итә. 58 татарча хат теләк. Теләкләрнең иң матурлары бер урында. Мәхәббәт кирәк булса, мәхәббәт тә бар монда. Мәхәббәт бер кайчан да күп булмый. Шулай бит. Кешене мәхәббәт һәм җылы, матур сүз яшәтә. Бу банкадан җылылык бөркелеп тора. Кайбер теләкләрне укып китәбезме? Халкың шикәрдәй баллы булсын. Мондый да бар. Җаның да сөю җылысы, табында ашың булсын. Шаяндырыктарак язылганнары да бар. Мунчада арканы чабарлы кеше булсын. Ник көләсез? Между прочим, бик актуаль теләк. Чабынмыйча чыккан мунча түгел инде ул. Мондый теләкләрне WhatsApp-тан көненә 1000-не дә җибәреп була. Әмма андый открыткалар кызык та, ихлас та түгел. Кәгазьгә язылган теләкләрнең җаны да, көче дә бар. Һәр банкага татарча открыткаланган. Ише буш, үзегездән дә өстәп яза аласыз. Теләкләрне чыгарып бетергәч, бушаган банкына кайтарасы түгел. Язулар арасында тәмле сагыз да бар. Love is безнең балачак сагызы һәм мәхәббәт билгесе. Банкаларның саны чикле. Алып калырга ашыгыз. Сатуда Озонда бар. Сылтаманы шушы видео астында беркетермен, яме? Җирдәге фәрештәләргә иң яхшы бүләк шушы.